красоту на эти... Это вот у нас занимается, да. Здесь لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله Hürmetli Zilya Rahmican, biz endi buna bitimizde kirgende de sizden bilen qarab ketdik, kartinalar, kimisi balalar qo'llari bilan yasalgan, әнилер турындагы картиналарны бигрәк тә карап тордык. Проектның авторы Хаят җәмгыяте җитәкчесе Гөлнара Фатхрахманова бишек җырларын популярлаштыру, аларны саклап калу, үсеп килүче яшь буынга тапшыру нияте белән башлаган эш бүген үзенең финал өлешенә килеп җитте. Бәйгебездә Саба районында эшләп килүче барлык балалар бакчалары коллективлары да катнашты. Аларның һәммәсе дә жюри күңелендә үз урынын калдырды. Üretirmen. Bu bizim nesilden nesile kilitlen hünerimiz. Üretir oğlum, işler üretmesin. Olayım şu, oğlumuzun iyi usta itip bozmuşası. Ondan da usta, ondan da motor itip bozmuşu var mıyken? Oğlum senden ne akşam usta bulursan ayağla verse. Oşağız bağlı, evet. Районыбызда эшләп килүче 44 балалар бакчасы өчен тал бишекләр җитештерелде. Бишекләр Карьез компаниясе белән берлектә Саба районы осталары Айсылу Андреева һәм Татьяна Федорова тарафыннан үрелде. Бишек эчендәге курчак белән урын җир комплекты Сатыш авылында яшәүче Эльвира Галиеваның кул эше. Күрегез әле нинди матурлык. Буыннар бәйләнеше номинациясендә диплом яулаган катнашучыларыбызны тагын бер кат алкышлыйк әле. Thank you.
катнашташыбыз, чыгышы белән Саба районыннан булган Шамил Абыйбариев кызы Айгөл ханым безгә иң беренчеләрдән булып ярдәм кулы сузды. Һәр проектыбызга булышлык күрсәтте, мәгълүмати киңлектә танытты. Сезнең ихласлылык өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез, Айгөл ханым. Хөрмәтле курслашлар, сезгә тагы бер патрон авторлык эшләр бәйгесендә катнашып Bilgənsən sən mingə nurun tağlarının jıyğansın sən mingə bar verin dalanın bilgənsən qanatlar talpınır şağında balalıq rəhmətim jırım başağılar qadırlar üstügən min senin jilaşan qoyanın dil baxşan azlı jesulaşan indi boy jitsəm də min sen asabıyım Gönülün nazlarım gözümden tanıyorum Ənkəyim qaldanım Sena deyip özlədim Dünyanın asılın Ay bilən qıyaşını Birim deyip uyladım Ürünüp ağırğa Jitmədi buylarım Qadirlər üstürgən Min senin jilaşın Qoyanım dil baxşan Azlı jesulaşın İndi uy jitsəm də Min sen asabıyım Gönülün nazlarım Gözündən tanıyorum İndi uy jitsəm də Min sen asabıyım Дорогие гости, добрый вечер. Я рада вас приветствовать сегодня на этом великолепном мероприятии. У меня, конечно, был короткий заученный текст, но я хочу сейчас сказать другими словами. Во-первых, действительно поблагодарить за такое прекрасное мероприятие, где я сижу и не понимаю ни одного слова, но при этом я чувствую себя, как будто бы я вас знаю 100 лет, и как будто бы вы все для меня родные. И прекрасно понимаю, что происходит на этой сцене сейчас и сегодня. Спасибо большое организаторам за ту атмосферу, которая позволяет, чтобы сердца прям растаяли. Я говорю сейчас в частности за свое, и я думаю, что вы уже согласитесь со мной, что это с нами происходит. Спасибо большое. Страны гор, прекрасного Дагестана. И почему же я сегодня здесь, перед вами, на этой сцене? Потому что сейчас я хочу провести ваши сердца в высокогорный аул, где родился величайший поэт, поэт мировой славы Гамзатов Расул Гамзатович. Эбель Расул Хамзатов. Испанияс Мандре, Урусас Мама. İngilizas maze, nitletsa ebil, azar gumat salda hep ok abra'i, ra'ula ahulip çogu buhler, abula untulis rortun unitsa, ebela sıraç omjal hüelil kiniki. Кеш сүзімні халық мәкәлләрін әйтеп башлыйм әле. Оста кулда һөнәр бар. Һөнәр кулдагы алтын беләзек. Иренмәсәң, оста буласың. Хезмәт төбе хәзинә. Саба ягы элек-электән үк һөнәрчеләр белән танылган. Алтын
منه اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Oshlarimiz qanday bo'lsin? Odatlarni saqlab, ulug'larni hurmatlasangiz, zo'rlasangiz, sizning o'zingizni de har vaqtda da hurmatlab, zo'rlab, butun yerda hurmatlab qarshi olurlar. Har vaqt hurmat etarlar. Zo'rlarlar, yemisiz bolalar. Buldurdunuz bolalar. Rahmat, rahmat. Ey, qirishadi. Я sizga Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kishlar. Iskitkish matur kishilar o'tiramiz. Ko'ngillar to'la, hislar yonlara, aynilar esga tushadi. Bebi o'stirgan chaqlar esga tushadi. Buyuk ma'rifatchimiz Shahobiddin Marjonining shunday so'zlari bor. Dinda 3 turli ayb yo'q. Ammo u dinni saqlaydi. Aning birinchisi milliy kiyim, milliy til ham milliy urf-odatlar. Hamda shu beshik jirlarini men xalqimizning tengsiz xazinasi deb atar edim. Shu anining beshik jirlari bilan bolaga iymon urug'lari solina, shafqatlilik urug'lari solina, ham u andan birinchi so'zlarni eshitadi. Mana bugungi nida konkursining ishlarini ko'rgan vaqtda, mana bunda VKontakte turkumida qo'yib bordilar ani qizlar barasida. Biz o'zimizning qizlar bilan deyni komitetning qizlari bilan qarab chiqdik. Iskitkish ishlar butunisida e'tiborga loyiq, butunisida maqtovga loyiq. Ammo lekin shularning orasidan ikki ishni ayirib belgilab bitasiz kelar. Balki sizlar e'tibor etgansizlar. Anda bizning ikki yigit kishi qatnashadi. Ham sizning ruxsat bilan men mana shu bo'lajak aytilarni bunda shoqirasim kelar. Başkan oluşumlar Əluki Bolalar Baxşasının Uyut filialından Riyaz G'aripov bo'lakladi. Endi simildami? Ebilar, opalar, böveniler bilan birga mana shu kishlikgina botir yigitimiz deb ishini boshqardi. Eski İkişirme Quyoshqoy Bolalar Baxshasidan Emil Muhammadjonov bo'lakladi. Bola tudı. Sizga tog'im bir inakash, menga tog'im bir suyukli onag'am tug'di. Ko'ri gizali, neshik maturita beshigida yuqimsirab yotdi. Abiyim, biz belki vaqtdan shu beshikka yotgan yo'qmiz. Hey, endi o'g'lim, sizgina tugil, hali atiyanilaringizda shu beshikda terbalib o'sdi. Shunday zo'r atiblani shu beshikka sig'dilarmi? O'g'lim, atiyanilaringiz har vaqtda da bular zo'r bo'lmadilar bitingda o'g'lim. Ular da bu dunyoga sobiy bo'lib tug'anlar.
алай да нидер шундый илһамлык, матурлык, чынлык һәм инде әниләрнең җылылыгын тоеп утырдым. Чөнки беренче әйтергә теләгәнем, мин менә бүгенге сәхнәгә чыккан кызларга карап, никадәр Саба балалары ышанычлы кулда икәнен күрдем. Рәхмәтемне әйтеп, тагы да яңа югарылыкларга ирешеп, яңа шундый җиңүләр булсын, шундый белем алу, тәрбияне үстерү юлына баскансыз икән, ул юл озын, аның чите кырые юк. Сезгә уңышлы юллар, сәламәт булыгыз. Хочу поблагодарить каждого из вас, кто помог воплотиться нашей мечте в реальность. Все начиналось с обычной фразы «Баланы бишиктанук тарбиеля», с прочтения книги Резаидина Фатхреддина, с подсмотра в замочную скважину, когда моя свекровь укладывала мою дочь, с команды. И что самое главное, мне хочется поблагодарить каждого наставника, который прошел с нами этот путь. Мы были обычной командой, мы были обычными женщинами, которым хотелось сказать спасибо нашей республике, нашему району, за то, что у нас есть возможность воспитывать детей в идеальных условиях. Нам хотелось сказать спасибо каждому воспитателю, каждому заведующему, потому что мы реализовывали наши проекты и мечтали, когда вы заботились о наших детях. Біз килеген жыллар киләчәк буыннарыбызга да барып җитсен. Яңалары иҗат ителеп тә сабыйларга тәрбия алымы булсын иде.